Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu hürmetli din kardeşler. Tabiatның иң матур урынында урнашкан Яңа Чишмә районының исеме үк җырлап торган Акъяр авылында бүген яңа мәчет ачылды. Аңа Хәйдәр исеме бирелде. Ey Rabbimiz bizlerden razı bulsan iyiydi. Рухи нигезебезгә кайтуның бер чагылышы булган мәхәббәт мәчетләребез белән бүген Татарстанның һәр авылында диярлек сокланырга мөмкин. Гыйбадат урыны гына да түгел, берләштерү урыны да бит әле ул, әйме. Мәгърифәт үзәге дә булып тора бит, әйме, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә, әлбәттә, шуның кадәр дулкынландыра, Аллаһның йортлары менә күтәрелеп килә, әлхәмдүлилләh. Димәк, исламыбыз бар, динебез хак, әлхәмдүлилләh. Корбан аенда яңа мәчет авыл халкы өчен иң зур бүләк булды. Узган ел менә шул көннәрдә 17 июль иде. Мәчеткә ай куелган иде. Әмма бүген инде 1 ел içinde мәчетне бөтенләй ясап менә гамәл йорты итеп өлгертеп җиткерделәр. Иман йорты күзләребезне куандырып, тирә-ягыбызны бизәп торучы корылмалар гына түгел, аларда халкыбызның чал тарихы, шатлыгы, хәсрәте чагылыш тапкан. Алардан иман, нур бөркелә дип билгеләп үтте рәсми вәкил буларак Акъярлыларның шатлыгын уртаклашырга кайткан Марат Әхмәтов. Һәр барчагызны Республикабызның беренче җитәкчесе Рөстәм Нургали улы Минниханов исеменнән кайнар сәламым һәм һәр барчагызга саулык, сәламәтлек һәм изге дугалар телим. Якташлык кеше таулар актара. Бу игелекле эшне дә бергәләп башкардык ди иман йортын төзүчеләр. Тырышып, чын күңелемнән ансы булданнары бик җиңел дә булды дигән вакытта да бик күп булыштылар. Субботниклар ясый иде, шулай субботник айтсам да бөтен авыл җыела иде, барсы да булышалар. Шундый бик җиңел булды. Яшьлегеңдә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел, каршыларсың картлыгыңны. Бик тыныч һәм бик җиңел дип өйрәнеп үскән буын вәкилләр алар. Алар бүген авыл тоткасы. Балаларыбыз күреп үссен ди, балаларыбыз да дальше мөселман динендә калып, үсеп Амин иләһи шулай булсын. Мин аларны мактарга түгел, горурланырга кайттым дип белдерде тантанада улы белән катнашкан Казан мөхтәсибе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна атайнакал кавсар. Фасалли лираббика ванхар. Инна шани'ака хувал абтар. Бу Корбан аенда Кавсар сүрәсен укыдык. Шунарга багышланган. Фатиха сүрәсен шулай укыдык. Шулай укып җыелабыз, Аллага шөкер. Мәчет ачылышларында, башка бәйрәмләрдә Мәчет ачылышына махсус язмышлары туган нигездән бик еракка алып киткән Акъярлылар да кайткан иде. Мәчет бик матур булган, киргә чыгасы да килмәсеннән Алланың рәхмәтләре яусын. Шул мәчетне төзүчеләргә илаһи Раббым Аллам. Яңа мәчет 2 катлы, 150 кешегә исәпләнгән. Корбан гаетләре, ифтарлар үткәрә торган бүлмәләр, 12 укучыга исәпләнгән уку сыйныфы бар. Бик күп кешеләр кайтты. Мин белгәннәре, белмәгәннәре иң канәгатьлегем шул, күңелем булганы шул. Бәрсе дә үзләренең балаларын, аныкларын ияртеп кайтканнар иде. Әгәр ул балалар, аныклар мәчетне күреп, мәчетнең içенә кереп, мәчетнең нәрсә икәнен белеп үссәләр, яшәсәләр, Алла теләсә авылның киләчәге бар. Авылның күрке мәчет, мәчетнең күрке халык. Иман йорты ачылышында һәркем аның ишекләре һәр вакыт ачык булсын дип амин итеп торды дисәк тә һич ялгышмабыз.